бірнеше мәртебе шундай хабар көзгө чыгып интернет кеңлеклеринде. Сен бит инде автор башкаруучу, өзүң жазасың жырларыңны һәм соңгы арада музыкаль композицияларың бир-бирсине окшой башлаган дилер. Нәрсә дип җавап бирәсең? Андай смс-каны күргән юк, может, син моны үзең уйлап тапкандыр. Юк, бу синең аккаунтыңнан алынган түгел, синең белән бәйле бит инде синең турында язган пабликлар күп. Түгел, менә бер әйбер генә бар бит инде, ул беренчедән мин үземнең җырларымны җырламыйм. Кайбер җырлар ошавы, ул ритм буенча ошарга мөмкин. Мин более ритмичный җырларны яратам иде. Средний темп яисә медлякка килсә инде, более поп-рок стилендә булганны яратам. Мин бөтен кешегә дә ошап бетә алмыйм. Ул алай тиеш тә түгел бит инде, әйме. Кемнәргә ошый инде, әлбәттә, алар тыңлый. Кемнәргә ошамый икән инде, алар тыңламасыннар, тыңламыйлар шулай бит инде. Кемгәдер минем аккаунтларым ошамый икән, можно легко отписаться. Просто андый комментарийларга мин карыйм нормально. Әле чөнки алар миндә күп тә түгел. Минем тамашачыларым, ул минекеләр. Алар бик лояльмы сиңа язылучылар. Бар икән мин. Конфет кенә анда. Анда адекватный кешеләр дә. Син булай тамашачы фикеренә колак саласыңмы? Яисә үзең белән барасыңмы? Әлбәттә колак салам. Ул бит инде менә кайбер хәзер яшь чыгыш артистлар инде әзрәк буталып, брак киткән кебек, хәзер бит инде яңартып җырлый башладылар, күбесе элеккеге җырларына. Мода китә, яшь буын артистлары дип әйтергә кирәк. Основаны калдырмыйлар. Ул основа нәрсә инде? Нигезен калдырмыйлар һәм инде аранжировканы бута бетерәләр. Менә ул аның үзенә ошый ул аранжировка әйме, чөнки ул шундый теге чит җырларын тыңлаган икән. Халык фикерен карамый. Получается, андый кешеләр, ул артистлар, мин уйлыйм, ул үзләре өчен эшлиләр. Әйме? Үзләре өчен менә җырын куя даган. Какой же я классный, дип үзенә кул чабып утырай, допустим. Халыкның фикере, халыкка ошый ул җыр, аның концертына киләрме, ул икенче сорау, икенче вопрос. Бар артистлар ул халык фикерен тыңлап, халык өчен эшләргә кирәк. Һәр артистның үзенең направлениесе бар. Һәр артист халык фикеренә колак салып, матур итеп эшләп яшәргә.